Жұмға кеші мүбәрәк болсын, хайырлы кеш исәнмісіз. Сабал Укнары телевидениесі шираттағы информацион программасын қарарға шақыра. Яңалы хабарлар белән сезне иҗат төркеме белән берлектә бүген мин Гөлназ Гатауллина таныштырырмын. Бүгенге чыгарылышта Бердәм гаилә җәмгыять нигезе илебез тотырлыгы 8 июльдә гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне билгеләп үтелде. Районыбызда марионеткалар театры эшли. Югалып баручы авылларда авыл көннәре гөрләй. Узган шимбәдә түлешкәлеләр очрашты. Моннан 15 ел элек 8 июль бөтен Россия гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне буларак билгеләп үтелә башлады һәм популяр бәйрәмнәр сафына керде. Бу көннең символы булып ромашка чәчәге сайлап алынган. Нәкъ менә әлеге ак таҗлы чәчәкләр гаиләдә бер-береңә булган мәхәббәтне, аклыкны, пакьлыкны сурәтли. Безнең Саба районында бәйрәм уңаеннан иң лаеклы гаиләне сайлап алып, шушы бәйрәмнең символик медален тапшыру гадәте яши. Быел аны район башлыгы кулыннан Байлар Сабасыннан Фәләховлар гаиләсе кабул итеп алды. Байлар Сабасында яшәүче Фәләховлар 8 июль иртәсендә яңа нигезләрендә кунаклар кабул иттеләр. Биредә яши башлаганнарына әле 3 кенә ел. Шуңа яңа йорттан болай да кеше өзелми. Ә бүгенге кунаклар гади түгел. Район башлыгы Рәис Миннеханов улуг бәйрәм сәбәбе белән аларның бусагасыннан атлады. 8 июль гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне календар бәйрәме уңаеннан лаеклы гаилә итеп Саба районында нәкъ менә Фәләховлар гаиләсе сайлана. Гаиләдән кадерләйбез. Гаилә һәм мәхәббәт һәм тугрылык. Инде безнең конкурс бара ел саен. Быелгы 2023 елда сез җиңүче табылдыгыз. Һәм инде дөрестән дә үзегезнең матур тормышыгыз белән инде бүген көндә рәхмәт менә малайыгыз да бүген безне тынычлыкны саклый. Без рәхмәт. Сезгә сабырлык. Исән саулык әйләнеп кайта күрсен. Фәләховлар матур теләкләр белән бергә район башлыгыннан күчтәнәч бүләкләр дә кабул итеп алды. Нәни Ильяс үзенә аталган тракторга айруча сөенде. Аның әтисе бүгенге көндә хәрби операциядә. Ул әнисе белән бергә хәзергә Илфат бабасы белән Айсылу әбисендә яши. Сезгә оештыру комитеты исеменнән медаль һәм шулай әлбәттә грамота тапшырыла. Татарстан Республикасында 2008 елдан бирле гаилә, мәхәббәт һәм тугрылык көне билгеләп үтелә һәм шул хөрмәттән Россия Федерациясе буенча медальләр тапшырыла. Һәм менә шул медаль һәм грамота сезгә исән-сау тигезлектә озын-озак яшәргә һәм әлбәттә балаларыгызның, оныкларыгызның шатлыкларына күреп яшәргә дигән теләктә калабыз. Бәйрәмнең символы булып ромашка чәчәге сайлап алынган. Нәкъ менә әлеге ак таҗлы чәчәкләр гаиләдә бер-береңә булган мәхәббәтне, аклыкны, пакьлыкны сурәтли. Айсылу ханым да ап-ак ромашкалар гөлләмәсен район хуҗасы кулыннан дулкынланып кабул итеп алды. Ә медаль гаилә башлыгы Илфат Фәләхов кулына тапшырылды. Бу медаль никахта кимендә 25 ел яшәгән, җәмгыятьтә хөрмәт казанган, балаларына лаеклы тәрбия бирә алган парларга тапшырыла. Медальнең бер ягында бәйрәм символы ак чәчәк ромашка, икенчесендә изге кенәз Петр һәм аның тугры хатыны Феврония сурәтләнгән. Безне шулай улаганда өчен аларга бик зур рәхмәт инде. Медальләргә лаек булгач инде безне хөрмәт итеп шундый медальләр тапшыргач бик зур рәхмәт инде аларга. Фәләховларның гаилә тарихына 33 ел, 1990 елда кавышалар алар. Икесе дә Килдебәк авылыннан. 4 ел очрашып, мәхәббәтләрен сынап, бергә булырга карар итәләр. Без 4 ел йөрдек. 4 ел йөргәннән соң кавыштык. Шул, аннары улыбыз Инас туды 1991 елда. Аннары икенче улыбыз Алмаз 1995 елга. Гаилә башлыгы эчке эшләр ветераны, озак еллар ведомстводан тыш сак хезмәтендә эшләп лаеклы ялда. Утны суны кичкән солдат та, Әфган сугышын узган. Әниләре балалар бакчасында кеше хезмәткәр. Бу гаиләдә уллар хәрби законнарны күреп, күзәтеп үсәләр. Нәселләрендә унлап хәрби кеше бар. Аллага шөкер, әтиләре дәген полициядә эшләп чыкты бит инде. Әтиләренең юлыннан киттеләр дип әйтергә була инде. Тагын кеше. Әйе, улым военныйга
Мәскәүгә укырга барды инде. Ул Мәскәүдә бетерде. 4 ел укып, аннары Ирак көнчыгышка контракт белән шунда китте. Бәләкәй инде армиягә барып кайтты башта, аннары Росгвардияга эшкә керде. Ансы заочно укып чыкты инде. Улыбыз Украинада 2022 елның 5 мартында киткән инде. Менә әле яңарак кына 15 көнгә отпускага кайтып китте. Сан саугана бала күреп, яңадан күрешергә ясын инде. Сан сау кайта күрсен. Улы өчен әти, әни бердәй ут йотып яши. Янда оныклары Ильяс йөгереп йөрүе бераз онытылырга булыша. Балалар әти үрнәгендә үсә ди Илфат абый. Илназ гына улының үскәнен күрә алмый. Баланы үстергәндә теге үземне дә теге тәртипкә тырыштым инде. Шул, ебет тәрбиягә оналары бәк акыллы хатын булып чыкты. Ягымлы ачык. Балаларга шундый тәрбиягә тырыштык инде. Тырышып үстергән агач җимеш белән сөендерә. Ә бу гаиләдә улларының тырышлыгы хезмәте белән бәяләнә. Хәрби хезмәтләре өчен медальләрен киленнәре Илина кадерләп саклый. Бу тимер тәңкәләр артында нинди көч ятканын үзе дә корал тотып сугыш күргән әти генә аңлый. Бүгенге көндә Илназның 2 медале бар. Забаевый отличие дигән инде, и Затвагу дигән yazганнар яңа, хәзер Затвагу иде. Әни орден мужества yazганнар, пока килеп җитмәде. Алла бирсә, анса килеп җитәр. Батырлыклары бар инде, молодец. Барганда командир бит инде, үзенең теге солдатларын бердәгән Патайдәскими, Патайдәскими рәсәйтми. Тырыш, немала инде. Гаиләнең тылы әти, учагы әни кеше. Кайнар учакта гына аш тәмле булып пешә. Гаилә учагын исә бары мәхәббәт тергезә. Ашлы, сулы булып яшим дигәннәргә Фәләховларның үз теләкләре. Бер-береңне ихтирам итеп, бер-береңне яратып, хөрмәт итеп яшәргә кирәк инде. Бер-береңне аңлап яшәү инде. 33 ел бергәбез. Аллага шөкер. Хатынга тугры дип әйтәм үземне. Хатын да шулай тугры дип уйлыйм. Шулай булсын. Алла бирсә, 50 яшь юбилейдан узырга язсын. Бу гаилә бүген бер генә теләк белән яши. Илләр тынычлансын. Шушы рәхәт тормышларын барсы бергә булып дәвам итәсе иде. Йорт тирәсендә бергә күтәреп бетерәсе бар әле аларның. Уллары белән кара каршы басып, капка кыймалар тотасы иде дип хыяллана Илфат абый. Баганаларын да алып кайтып куйган. Теләкләр чынга ашсын. Барың бергә теләгәндә, теләкләр чынга аша ди.